Жей ойлары каникул яллар белән тасвирлана. Театрларда сезоннарын ябып, жейге ялга чыга. Габдулла Кариев исемендәге Яшь тамашачы театрының 34-нче сезоны ничек үткән? Бу хакта тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне Алия Галиуллинага бирәм. Сәлемсез хөрмәтле телевизор караучылар, эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Габдулла Кариев театр артисты Энҗе Яруллина. Исәнмесез, хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле иртәләр. Менә инде театрлар өчен тагын бер сезон үтеп тә китте. Кариев театры нинди казанышлар белән япты бу сезонны? Беләсезме, вакыт шундый тиз үтә, әле без менә теге елны җәй көне инде җәйге яллардан соң җиң сызганып 34-нче сезонны башлыйбыз дип эшкә чыккан идек. Күз ачып йомарга өлгермәдек, бу сезон үтеп тә китте. Сезоныбыз бик уңышлы булды дип саныйм. Чөнки бу сезонда инде безнең бик матур премьералар чыкты, бик матур чаралар булды. Шулай ук төрле фестивальләрдә дә катнашулар булды. Без үзебезнең труппабыз белән теге елны бик зур балалар фестивалендә катнашкан идек. Аның белән без Мәскәүгә узып инде шул фестивальгә бардык. Ул көз көне булды инде. Мио минем мио дигән спектакль белән инде анада бик җылы кабул иттеләр. Тамашачылар бик яратты. Һәм безне тагын инде фестивальнең кунагы итеп яз көне апрель аенда Архангельскига да чакырдылар. Анда да барып кайту бәхетенә ирештек. Шулай ук инде бик күп матур премьералар белән шатландырдык безнең тамашачыларыбызны. Бездә иҗат һәр вакытта гөрли, шуңа күрә вакытның ничек үткәнен сизми дә калабыз дөресрәге. Белгәнебезчә, сез бит әле менә әйтеп киттегез, төрле фестивальләрдә катнашабыз дибезме, гастрольләрдә йөрибез дип. Әле бит сездә лабораторияларда үткәрелеп килә. Күптән түгел сездә тамга лабораториясе узды. Быел тамга сезгә нинди тамга салып калдырды? Әйе, нәкъ шулай. Бездә инде бу тамга менә режиссерлар лабораториясе ул инде 4-нче тапкыр уза. Безнең театр ул бит шундый үзенчәлекле театр. Бездә бит инде 0+тан алып бөтен яшьтәге тамашачыга диярлек инде спектакльләр бар. Һәрбер кешенең күңеленә үтеп керлек спектакльләр бар дип әйтәсе килә инде. Бу лаборатория безгә быел ул шунсы белән күңелдә калды. Ул бик үзенчәлекле булды. Башка елларда бит инде без режиссерлар белән нинди дә булса берәр әсәрне алып, шуның булачак спектакльнең эскизын күрсәтә идек. Быел бу лабораторияның төп темасы ул шигърият иде. Быелгы лабораториядә шундый кызыклы тандемнар барлыкка килде. Башка елларда бит инде без режиссерлар белән генә эшләсәк, быел менә анда режиссер, композитор, режиссер, рәссам һәм режиссер, хореограф белән эшләдек. Әле шундый 3 төркемгә бүленеп эшләдек. 3 төркемнең дә үз аерым, үз темасы булды инде. Менә шушы кыска гына вакыт эчендә, бер атна эчендә дип әйтгәндә, һәрбер команда үзенең иҗат җимешләрен күрсәтте. Менә шушы темаларга бәйләнгән. Балалар шигырьләренә әзрәк кенә шундый теге театральләштерелгән рәвештә без аларны инде үзебезнең балачак хатирәләрен яңадан исебезгә төшереп, менә шушы шигырьләр аркылы инде җиткерергә тырыштык. Бу бик матур, шундый теге күңелгә үтемле килеп чыкты. Бик ошатты тамашачы да, килгән критиклар да. Менә син әйтергә теләгән сүзеңне йөрәгең аркылы тамашачыга җиткереп, ул сине аңласа, менә шуннан да зур бәхет була алмый. Иң зур бәя. Иң зур бәя, шуңа күрә Аллага шөкер, бик матур, бик күңелле һәм бик күңелгә кирип калырлык булып үтеп китте бу лабораториялар. Актерлар, режиссерлар әлеге лабораторияларда үзара бит әле тәҗрибә дә уртаклаша, шулай бит? Нәкъ шулай. Бу лабораторияларда инде без бит төрле безгә таныш булмаган режиссерлар белән эшлибез. Бу юлы инде бигрәк тә ул әйтәм бит үзенчәлекле булды. Анда хореографта, шулай ук рәссам дагын, композитор дагын. Бу безгә инде шундый бер кичкенә генә вакыт аралыгында шундый бер зур тәҗрибә булды. Әлбәттә, ул артистлар өчен бик теге файдалы дип әйтәсем килә мин. Сез әйтеп киттегез, бу елны күп кенә премьералар чыкты дип. Нинди премьералар икән ул, таныштырып китсәгез? Бу ел бездә бик матур премьералар чыкты. Без үзебезнең 34-нче сезонны
Гаяз Исхакыйның «Сөннәтче бабай» дигән бик матур спектакле белән, шундый якты, матур спектакле белән башлап җибәрдек. Ул спектакльне сәхнәгә куючы режиссер безнең театрыбызның баш режиссеры Ринат Аюпов. Бу спектакльдә безнең бөтен труппа катнашты. Менә шушындый ниндидер бер яктылык хиссе белән башланып китте безнең бу елгы сезон. Һәм ул ахырына хәтле шулай дәвам итте. Аннан соң Санкт-Петербургтан килгән безнең режиссер Екатерина Гроховская «Бәхетле көнем» дигән бик матур бәләкәй балалар өчен куелган спектакль, ул бик матур спектаклен куйды. Аның премьерасы булды. Шулай ук Камыр батыр, Арыну, Матур Сити, Алтын чәч, Тимур һәм комета дигән спектакльләрнең премьералары матур гына үтеп китте. Һәм инде менә безнең соңгы премьера ул Йосыф спектакленең премьерасы булды. Бу премьера турында да инде берничә сүз әйтеп китәсе килә әлбәттә. Бу премьера безнең Болгар җирлегендәге халыкның ислам динен кабул итүенә 1100 еллыкка багышланган премьера. Әлбәттә инде шушындый менә матур безнең динебезне югарыга күтәрә торган, биеклеккә күтәрә торган менә шушындый спектакль безнең театрыбызның сәхнәсендә мондай спектакль булу, ул бик зур бәхет дип саныйм мин. Матур хисләр белән, якты хисләр белән бу елгы сезонга менә нокта куела инде, Алла бирса. Инде киләчәктә дә Алла бирса киләсе сезонда, безнең инде киләсе ел 35-нче сезон, юбилейный сезон дип атала инде. Барлык тамашачыларны үзебезнең Кариев театрына көтеп калабыз. Рәхим итегез. Без сезгә һәр вакытта да шат. Без дә сезнең яңадан яңа премьераларыгызга килергә шат булырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт.